MTV. Сәлам, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти әниләрегез. Артист тормышы, аның сәхнәдәге кыяфәте барыгызга да яхшы таныш. Алар сәхнәдә шәп костюмнан бизәнгән ясанган, кыскасы бик матур. Әмма һәркем үзен төрлечә матурлый бит. Һәм әйтергә кирәк, әлеге матурлыкны берәүләр санаулы минутлар эчендә тудырса, икенчеләре сәгатьләр буе маташырга мөмкин. Кыскасы, без бүген артистларның үзләрен күпме әзерләүләре, гардеробта киемне күпмегә еш яңартулары турында сораштырып алырбыз. Исемем Айвар Садыров, бу музыкаль каймак хит парады. Без башлыйбыз. Эстрадада яшын яшнәтеп йөри торган бер хәтәр Ленар бар иде. Монысы тагы да хәтәррәк. Исеме Ленар Белый. Егетебезгә матур итеп киенеп, публика каршына чыгар өчен әллә ни озак вакыт кирәкми. Ә менә үзеңне формада тоту, диета, спорт, аның өчен тормыштагы мөһим тезислар. Исеменә карап, үзен бәлки берәр криминаль сериалга төшерергә чакырырлар дип көтә торгандыр. Монысы бәлки киләчәктә тормышка ашыр. Әлегә безгә ул җырчы амплуасында кирәк. Язындалы әрәмәгә Аккошлар кайтыр инде. Туган ягым гөлдә ойлап, сагынам шулай сине. Сандугачлы, былбыл кошлы, бу минем туган илем. Очар канатлар бирүче, син минем туган җирем. Сандугачлы, былбыл кошлы, бу минем туган илем. Очар канатлар бирүче, син минем туган җирем. Шитләргә күпме йөрсәм дә, туган якка юк диңгенә. Үз илен, үз туган ягын сагынмый икән кемнән. Сандугачлы, былбыл кошлы, бу минем туган илем. Очар канатлар бирүче, син минем туган җирем. Сандугачлы, былбыл кошлы, бу минем туган илем. Очар канатлар бирүче, син минем туган җирем. Сабан тылы, җырлы моңлы, әй газиз туган ягы. Кая калды ялан аяк, йөгереп йөргән чагы. Сандугачлы, былбыл кошлы, бу минем туган илем. Очар канатлар бирүче, син минем туган җирем. Сандугачлы, былбыл кошлы, бу минем туган илем. Очар канатлар бирүче, син минем туган җирем. Очар канатлар
kanatlar biruşe Sen benim tuğan jirem Sen benim tuğan ilem Гүлнасираева берәр җиргә барыр алдыннан бизәнә башласа, аңа иң яхшысы ничәдә юлга чыгу турында җиткерергә кирәк. Чөнки ул ситуациягә карап яраклаша. 5 минутта, 3 сәгатьтә бизәнергә мөмкин. Диета мәсьәләсенә килгәндә, ул да күп кенә хатын-кызлар кебек кичке 6дан соң ашамыйм дияргә ярата. Әмма бик тырышып эшләп кайтып, өстәл тулы тәм-томны күрсә, монда инде шул ук хатын-кызлар кебек сәгать телләрен артка күчерергә мөмкин. Позиция номерына тукталсак, аны күчерергә кирәкми. Ул 14-нче һәм Сираева биредә хисләрем сынау дип җырлап узар. Очраттым сине якты язларда, Тирдең син мине сөю назларга. Ярсу хисләрен ничек аңлатыйм, Йөрәк сагышын ничек таратыйм. Син сулар һавам, син минем язмыш, Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау, Бу хисләр минем иң авыр сынау. Син сулар һавам, син минем язмыш, Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау, Бу хисләр минем иң авыр сынау. Син янда чакта тыным кысыла, Янда булмасаң сиңа ышанмам. Акылым дәшә булды туктады, Җаным исә синсез тора алмыйм. Син сулар һавам, син минем язмыш, Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау, Бу хисләр минем иң авыр сынау. Син сулар һавам, син минем язмыш, Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау, Бу хисләр минем иң авыр сынау. Йөрәгем гүя синсез яналмый, Башымны салам сиңа киләндә, Синсез дә кыен синең белән дә. Син сулар һавам, син минем язмыш, Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау, Бу хисләр минем иң авыр сынау. Син сулар һавам, син минем язмыш, Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш. Җәй уртасында суыккандай кырау, Җәй уртасында суыккандай кырау. Бу хисләр минем иң авыр сынау, Бу хисләр минем иң авыр сынау.
13-нче позицияга килеп җиттек. Биредә безне Айгөл Рахимова каршы ала. Айгөлнең гардеробы бик бай дип әйтергә була. Чөнки атнага 1-2 тапкыр кием алмаса, Рахимова үзен Рахимова итеп тоймый башлый. Диеталарга ул бөтенләй диярлек каршы. Иң яхшысы спорт белән шөгыльләнү ди ул. Алай-болай формадан чыгып китә калса, Айгөлгә элеккеге фигурасын кайтару өчен 2 атна вакыт җитә икән. Үз режимын белгәч, үзенә дә рәхәт. Җаны теләгәнне ашый да 2 атна спорт белән шөгыльләнә. Күрәсең, бәлки гел шулай кабатланып тора торгандыр. Хәер, монысы аның эше. Ә минем вазифам җырчыга тиешле позицияны тапшыру. 13-нче позиция. Йолдызлар көнләшеп төннәрдә, юлымда ут булып янармы? Теләгән кадерле яшәргә, мин эзләп тә алар табырмы? Чыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын, болайда яшибез оҗмакта, ни теләп чыкканда, каршыда киртәләр булмасын, болайда яшибез оҗмакта, ни теләп дугалар кыласың. Сагышлар тиз баса сыгылса, бергәләп шикләшеп узарбыз, ялгышып абынып егылсам, булышып кулларны чыкканда, каршыда киртәләр булмасын, болайда яшибез оҗмакта, ни теләп дугалар кыласың. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын, болайда яшибез оҗмакта, ни теләп дугалар кыласың. Алга табаттык. Чиратта Ландыш Нигъмәтҗанова. Ландышның бизәнү вакыты ситуациягә бәйле. Уртача алганда ул нибары 5 минутны тәшкил итә. Ә инде стилистлар бизәндерә башласа, билгеле, әлеге эш озаккарак сузылырга мөмкин. Диетага утырганы юк, утырмаячакмын да ди Ландыш үзе. Чөнки моның өчен үз-үзеңне җиңәргә, көчле булырга кирәк дип саный. Ә җырчы төгәл белә, диетага утырса, ул озак түзә алмаячак. Менә хәзер дә ул түзә алмыйча тиз генә җырлап бирмәкче була. Уялмый икән күңел туймаса, күрешүләрне безгә бәгәрем, әле көтәсе тагын бер атна. Юлларны белеп яныңа үзем, йөгерим икән әллә булмаса, сагынуларга ни хәлләр түзим, тагын бер атна, озын бер атна. Юлларны белеп яныңа үзем, Римма Никитинаны шапоголиклар рәтенә кертеп була. Шуңа да гардеробында киемнәрнең шуты юк. Күрәсең, берсен салып, икенчесен киеп, Римма шумары беткән. Аңа киенеп ясанып куярга ярты сәгать вакыт җитә. Туклану да сайланып тормый. Күпләп рәттән нәрсә бар, шуны ашый. Җырчының фигурасына карауга күпләрнең бер сорау борчый. Җавап бирәм, Римманың диета тотканы юк. Бу сүзләрдән соң күп кенә гүзәл затлар диетадан тәүбә итеп тамак ялгарга керешер.
Шунысын онытмагыз, Никитина спорт һәм бию белән бик дус. Менә хикмәт нидә? Bu sihri yıldızlı kişlerde Kümelgen küngüller hislerge Bir bulup kavuşkan süyüler Mehabbet gülüler Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş ış yanlarıma Seyer bulsan gına Şanlımı kilsin yanıma Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş ış yanlarıma Seyer bulsan gına Şanlımı kilsin yanıma Anlattım dünyanı mizgilge Olup git mehabbet iline Hiç kende yok bari bizgine Sen hem beni gene Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş ış yanlarıma Seyer bulsan gına Şanlımı kilsin yanıma Aşkına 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 Gili gili yanlarıma Tolpuna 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 Iş ış yanlarıma Seyer bulsan gına Şanlımı kilsin yanıma Битләреңә пудра сөртеп әллә кемгә охшадың. Әлеге шигырь юллары Азат Фазлыевка туры килә. Чөнки ул буянып, ясанып йөрүче артистларны аңлап бетерми. Билгеле сүз съемкалар турында бармый. Гомумән, Азат өчен матурлык беренче чиратта матур итеп кистерелгән чәч. Диетага тискәре карый, сәхнә костюмнарын еш яңарта. Кайчагында хәтта яңа сезонга дип тектерелгән киемнәрне кия башлап, яңа сезонга яңадан кием тектерергә туры килә ди ул. Балачакта мәктәпкә дип алган киемнәрне тизрәк кешегә күрсәтү теләге бар идеме сездә? Менә Азат Фазлыев та ул гадәт әлегечә сакланып калган. Geri yalıma yıptırsın diysen benim yüzler Sina qaraptırsın diysen benim gözler İşitirge dilesen sen matur sözler Yaratkına, yaratkına, yaratkına Hallerini anlayayım diysen biraz gına Küngeline tulsun diysen gelin aslına Yüreklerde kalsın diysen gel yazgına Yaratkına, yaratkına, yaratkına Hallerini anlayayım diysen biraz gına Küngeline tulsun diysen gelin aslına Yüreklerde kalsın diysen gel yazgına Yaratkına, yaratkına, yaratkına Yaratkına, yaratkına, yaratkına Татарча солянка Яшел үзәндә. Ришат Фазли Ахматов, Иркә, Раяз Фасыйхов, Салават Гүзәлем, Шулпан Юсупова, Рамил Галимҗанов, Ландыш Ниматҗанова, Чәчкә, Илназ Гарипов, Рамил Айметдинов. 12 октябрь, Горький мәдәният сарае. 4-22-81. Татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Динә Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нургалиев, Илмира Сулейманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат
Төхватуллин, Филюс Кахиров, Гүзәл Уразова һәм башкалар. 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Ишеттегезме? Сез яраткан җырлардан гына торган Татар радиосы хитлары концерты булачак. Тирре тавыш, танылган җырчылар. Айдар Галимов, Алсу Азат Фазлыевлар, Айрат Сафин, Радик Яруллин, Ландыш Ирке, Илмира Сулейманова, Әнвәр Нургалиев, Филюс Кахиров, Элвин Грей, Зәйнәп Фәрхетдинова, Гөлназ Сафарова, Байваз Садыров һәм башкалар. 27 октябрь. Пирамида. 297 43 77. Музыкаль кайма хит парадының 9-нчы позициясы һәм бирегә Рамазановларны урнаштырып куйган әле. Зинира концертлардан кала гадәти вакытта ярты сәгать киенеп ясанып куярга мөмкин. Ризатка исә санаулы минутлар да җитә. Әлеге парның бер охшашлыгы, элек икесе дә диета тоткан булганнар. Ризат хәтта 97 килограммга җиткән булган. Хәзер моның белән артык навыкмыйлар. Бар тик туклануга, саклык белән генә карыйлар. Кием яңартуга килсәк, әлеге мәсьәләгә бик фанатизм белән карамыйлар. Кайчан кирәк була, шул вакытта алалар. Ризат хәтта бер алган кием белән тузганчы йөрергә мөмкин. Аны үгетләгәндә Зинира йөдәп бетә икән. Менә шулай күңелле итеп яшәп ята Рамазановлар. Әллә күзләр тиеп, üzülәме өмет, сабырлыкны каян табарга. Яшен уты кебек, күңелләрне телеп, хыянәтең керде арага. Яни шикләр буласың улайтып, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Күз алларым тыман, өйләр суык сыман, яшәүемнең тәме калмады. Гафулар итмә, аңлыйсылар килә, кыен ләкин сине Музыкаль кайма хит парадының экватор сызыгын алучы Илшат Хамадиев өчен киенеп ясану процессы иртә белән үк башлана. Юынып, чәчләрне тарап, үзен тәртипкә китерү өчен аңа 40 минутлап вакыт кирәк. Аның каравы аннан соң шул килеш сәхнәгә чыкса да була аңа. Диеталарга килгәндә бу сүз Илшатка гомумән кагылмый. Киресенчә, берничә килограмм җыю дисәң, дөресрәк булыр иде. Буласы булган, ул үзенә кирәкле килограммнарны җыйган. Хәзер инде тынычлап, җырлап бирергә дә әзер. Карашыңа гашык булдым, тын алышыңа. Синең елмаюың, гүлең мин яратам. Ачуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан сихерлеген сине мин яратам. Яныңа барам ашыгып, күрешүне мин көтәм йотлыгып. Үздем чәчкә кызылларын, мин киләм, көт мине җаным. Синең елмаюың, гөлең мин яратам. Ачуланып каравыңны мин яратам. Хәтта мәхәббәт фәрештәсе кайгырткан
яратам. Siz әле дә музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Мин Айваз Садыров, чираттагы резидентларны бирегә дәшеп калам. Резидентлар дим, чөнки алар икәү. Һәм Дүнә Тимергалиева, һәм Илһам Шәриф. Дуэт булгач киенү, бизәнү эше дә күпкә җиңелләшә. Берсе киенеп өлгермәсә, икенчесе аннан башка барыбер чыгып җырлый башламаячак. Шуңа күрә куркасы да юк. Ләкин алар һәрвакыт актив өлгер. Бүген дә алар биредә Каракар җыры белән 7нче позицияда. Каршы алыгыз. Güller ise yazılar kilse Bozlar jırı zenger küpte Küte kümüz sili küte Ey kara kaş ödreşeş bulsan idi dinsiz yolda Ağır yıllar ötkende Nazlı tanrılar kütkenide Ey kara kaş ödreşeş bulsan idi dinsiz yolda Ağır yıllar ötkende Nazlı tanrılar kütkenide Üzenlerge, bulunlarga Gürlevükler atlı bağa Soğuşların taşkınlarday Urgıy zaman seni yanına Ey kara kaş ödreşeş bulsan idi dinsiz yolda Ağır yıllar ötkende Nazlı tanrılar kütkenide 6нчы позиция хуҗасы Иркә каяда булса җыенганда озак маташырга яратмый. 15 минут вакыт аның өчен әйләнеп чыга икән. Туклануны контрольдә тотмый. Диеталар белән дус түгел, бар тик күбрәк су эчә. Бу хәбәрне ишеткән күп тыңлаучы, бирәктә гүзәл затлар бүгенге көннән рационда суны арттырачак мөгаен. Киенүгә килгәндә Иркә бер киемне 4-5 тапкырдан да артык кия алмый. Шуңа да бик еш алыштыра. Әмма берничә айдан теге киеп туйган киемне кире алып кия ала. Менә шулай итеп, Иркә үзенең гардеробын киенү рәвешен бер циклга салып куйган. Ә җырчы хит-парад позициялары буйлап ничегрәк хәрәкәт итәчәген киләсе атналар күрсәтер. Бүгенгә ул 6нчы. Тамырланып үсә таллар, ярларына сыянып. Талып йөрәктә барсам дугач, аякка сыянып. Ике тирәк бер төптә, ике тиме бер җөптә. Барсам дугачлар бәхете, язылсын сезгә күктә. Ике тирәк бер төптә, ике тиме бер җөптә. Барсам дугачлар бәхете, язылсын сезгә күктә. 'Таң атканда барсам дугач, кавышадыр үбеше. Күзгә күз карап эчәләр, чыктамчысын бүлешеп. Ике тирәк бер төптә, ике тиме бер җөптә. Барсам дугачлар бәхете, язылсын сезгә күктә. Ике тирәк бер төптә, ике тиме бер җөптә. Барсам дугачлар бәхете, язылсын сезгә күктә. 5нче позициядә урын алучы Илсия Бәдретдинова ничек ябыктың дигән сорауга шаярып бер сүз белән күмер дип җавап бирергә ярата. Шул вакытта тагы бер сорау туа. Күмерне ашаганмы, әллә бушатканмы? Яңа сезонда Бәдретдинова менә күрерсез сәхнәгә тәгәрәп килеп чыгармын әле дип вәгъдә иткән иде. Ул вәгъдәсен өлешчә үтәгән. 7
килограммга арткан. Диета тотмый да, тотмаячак та. Кайда ит пешкән, шунда илсия. Җырлаган өчен кемдә булса бераз ит бирер иде мөгаен. Тик безнең андый мөмкинчелек юк. Шуңа күрә җырчыны 5нче номер белән бүләкләрбез. Бер уйласаң, тел шартлатып, гаҗәпләнеп торырлык, йодрык кадәрле йөрәктә, тау кадәрле горурлык, йодрык кадәрле йөрәктә, диңгез кадәр кирелек, язмышларга кул селтәрлек, дала кадәр тилелек. Шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр тилелекне күтәрә алсаң гына. Шул йөрәктә сиңа урын, бергәләп янсак кына, тау кадәрле горурлыкны, диңгез чаклы кирәлекне, дала кадәр тилелекне күтәрә алсаң гына. Дүртенче позицияга килеп җиттек. Биредә безне Рамил Айметдинов каршылар. Егет спортзал, бассейнга ешери. 2 айга бер мәртәбә битне чистарту процедурасын үтә. Киемнәрен чагыштырмача еш алыштыра. Үзен һәрвакыт чиста, пөхтә, яхшы формада итеп тоярга күнеккән. Әлбәттә, бу турыдан-туры кәефкә тәэсир итә. Хәзер Айметдиновның кәефе ярысы күтәреләчәк. Ни дисәң дә, 4нче позиция. Ағылада бұлыт ағыла, қиблалардан жилләр іскәндә, үзіләдә үзәк үзілә, сіз дусларым искә түшкәндә, әнә шу сүзәң, яратам үзәң, әнә шу сүзәң, яратам үзәң. Açıp koy, təgərəblər kirsin bağılma, bağılma kibik bar kelgensiz, qavuşturğan sizni zamanla. Әнә шу сүзәң, яратам үзәң, әнә шу сүзәң, яратам үзәң. Бер оманы 5кә бүләйек, bir biz üçün bir biz öləyək. Qarsay bulsa yıllar salırsən, dirəm bulsa xəylə tabırsən. Ənnə şu süzəng, yaratam üzəng, ənnə şu süzəng, yaratam üzəng. Dağın eşitmemiz siz ne dostlar? Birinci işlikni açıp җибәрүче Лилияна Ирназарова әйтүенчә, артист кеше үзенең тамашачысы, тыңлаучысы өчен үрнәк булырга тиеш. Һәм ул шушы законга буйсынырга тырыша. Әлеге җырчы 2 концертта бер үк күлмәк белән чыкмаска гадәтләнгән. Бизәне киенү буенча әлбәттә сәхнә артында бу эш озакка сузылырга мөмкин. Шуны истә тотып, Лилияна форс-мажорлар вакытында үзенә оригиналь мейкап һәм прическа ясарга өйрәнгән. Әйе, мастер өлгерә алмый икән, ул рәхәтләнеп үзен матурлап куя. Матурлар күп алар, әлбәттә, ә менә бәхетлеләр Лилияна фикеренчә тагы да күбрәк булырга тиеш. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Ак-караны уңны-соңны ай
Adımlar bilen otla kileşek degen yolga. Var adımlarda ayrıla onga bulmazsa solga. Sak adımlar bilen otla kileşek degen yolga. Var adımlarda ayrıla onga bulmazsa solga. Ak karada onga songa ayıra belu gerek. Bu durmuşta bekliler bulsunlar eyde gübrek. Ak karada onga songa ayıra belu gerek. Bu durmuşta bekliler bulsunlar eyde gübrek. Hey! Музыкаль койма хит парадының күміш позициясын bu атнада Алина Әхмәт шыныға тапшыры. Алина үшін матурлық ул чиста бит, шеш һәм тырнаклар. Ә косметиканы ул көндәлек тормышта бүтүнләй кулланылмаска тырыша. Әйе, сәхнә, концертлар турында сүз бармый. Әлбәттә, монысы бүтән нәрсә. Диетага килгәндә, бу сүз Әхмәт шыныга бүтүнләй таныш түгел. Ул үзен бернигә дә мәҗбүр итәргә яратмый. Һәм шуңа ничек бар, шулай яши бирә. Матурлыкны бернинди фильтрларсыз күрүче әлеге җырчыбыз бүген шымырт күзләр композициясе белән икенче позицияда урын алар. Күзім düştü күзләріңе шымыртай қара күзләр. Шымыртай қара күзләргә ғашық булмый кем төзәр. Шымырт қара күзләріңнән әхбір үбеп алырга. Янган йөрәк янсын бие бутларында янырга. Шымырт қара күзләріңнән әхбір үбеп алырга. Янган йөрәк янсын бие бутларында янырга. Шымыртай қара көзіңнен күзләрімне алалмыйм. Күзләріңнен нұр бүркіле әйтір сүзләр табалмыйм. Шымырт қара күзләріңнен әхбір үбіп алырға. Янған йөрәк янсын бие бутларында янырға. Шымырт қара күзләріңнен әхбір үбіп алырға. Янған йөрәк янсын бие бутларында янырға. Gözüm var sina öйтір сөзім. Шымырт көзлеріңні көрсем қиылып düşемізім. Шымырт қара көзлеріңнен әхбір үбіп алырға. Янған йөрәк янсын бие бутларында янырға. Абсолют лидерны белгіләп қойдық. Әлеге титул bu атнада Эльмира Сөләймановаға тапшырыла. Эльмира күн сайын ук булмаса да, 2 яки 3 күнгә бер тапкыр кием сатып алырга күнеккән. Диета турында уйлап та караганы юк. Чөнки ираны ничек бар шулай ярата. Шуңа да Эльмира киенгәндә дә максимум 15 минутта әзер була. Еш кына бизәнмичә дә чыгып китәргә мөмкин. Әник бизәнергә ул булай да матур. Тыңлыйлар, таныйлар. Хит-парадта да беренче урынны бирәләр. Ellesin, ellemin, elleyi Kızıda məhəbbət yolunda adaşan Heç yazmış bizini ayrası bulğaç Nigasın, niga biz kavuşkan Ellesin, ellemin, elleyi Kızıda məhəbbət yolunda adaşan Heç yazmış bizini ayrası bulğaç Nigasın, niga biz kavuşkan Ellesin, ellemin, elleyi Kızıda məhəbbət yolunda adaşkan Heç yazmış
Birge biz kavuşkan Артистларның төрлесе төрле вакыт эчендә үзен тәртипкә китерә. Иң мөһиме, һәр кайсы матур булу өчен тырышып тир түгә. Антон Павлович Чехов та юкка гына кеше бар яктан да матур булырга тиеш дип әйтмәгән. Матур булу өчен беренче чиратта елмаерга онытмагыз. Бүгенгә шулар, сез музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Сезнең белән булды мин Айваз Сабиров. Киләсе очрашуларга кадәр пока.